Бар күңеллелек бүтін дөньяда, бар бір ям бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Табигать яшәргән чакта халкыбыз сөекле шагыйребез Габдулла Тукайның туган көнен шигырь бәйрәме белән билгеләп үтә. Әйтәле күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәр күп очып, армыйсың син ничек? Ничексең тормышың, ничек көн күрмешең? Сөйләп бирче миңа, табаламсың ризык. Мин торам урманда, болында, кырларда, уйныймын, очамын, якты көн булганда. Иркәли һәм сөя кояшның яктысы. Аш буладыр миңа чәчәкләр хуш исе. Тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Булачак шагыйрь хәзерге Арча районының Кушлавыш авылында 1886 елның 26 апрелендә дөньяга килә. Малай туып 4 ай ярым үткәч, Мөхәммәд Гариф хәзрәт үлеп китә. Тол калган Мәмдүнәне Сосна мулласына кияүгә бирәләр. Бәләкәй Габдулланы Шәрифә исемле ярлы бер карчыкка асрамага калдыралар. Бераз соңрак әнисе баланы үзенә ала, ләкин бәхетле чаклар озак булмый. Әнисе дә вафат була. Үги атасы Габдулланы бабасына Өчиле авылына кайтарып җибәрә. Бу гаиләдә булай да күп балалар була. Шуңа Апуш күп кыенлыклар кичерә, артык авыз була. Аны Кырлайга озаталар. Һич сине куркытмасыннар, шүрәле җен һәм убар. Барчасы юк сүз аларның, булганы юктыр гомер. Җен фәлән дип сөйләшүләр искеләрдән калган ул. Сөйләве яхшы, күңелле, шагыйрәне ялган ул. Һич өрәк албасты булган, сахралар, кырлар да юк. Шүрәле асрап яткан, кара урман да юк. Син үс әле, укы күп, шунда аңларсың барын. Мәгърифәт нуры ачар күп нәрсәләрнең ялганын. Кичкенә Апушны соңыннан Сәгъди абзыйга уллыкка озаталар. Уядан уяга күчеп җылылык эзләп йөргән бу сабыйга Кырлай мәрхәмәтлерәк була. Монда ул озаграк яши, сабакка йөри. Кырлай авылында ул үзенең иҗаты өчен бик күп рухи байлык туплый. Тау башына салынгандыр безнең авыл, бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен суын, тәмен беләм, шуңа күрә сөям җаным, тәнем белән. Авылыбызның ямен суын, тәмен беләм, шуңа күрә сөям җаным, тәнем белән. Истән чыкмый минем монда күргәннәрем, шатлык белән уйнап гомер сөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сулка белән йөртеп йөргәннәрем. Абый белән бергәләшеп кара җирне, сулка белән йөртеп йөргәннәрем. Бу дөньяда бәлки күп эшләр күрәм, билгесездер кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Габдулла кичкенәдән үк шигырьләр һәм халык җырларын тыңларга ярата. Үзе дә яхшы җырлый. Мәдрәсәдә укыганда Габдулла Тукай үзе шигырьләр яза, башлый. Шигырьнең осталыгы көннән-көн үсә һәм ул татарлар арасында талантлы шагыйрь буларак таныла. Тукай Казанга күчеп килә.
Анда үзенең искиткеч әсәрләрен, шигырьләр, әкиятләр, поэмалар иҗат итә. Әйдәл Акбай, үйрән син, арт аягың белән тор. Аума, аума, туп-туры тор, төз утыр, яхшы утыр. Ни газаплыйсың болай син? Мин әле бик кечкенә. Мин туганга тик 2 ай, булыр я 3 кенә. Юк, кирәкми. Мин өйрәнмим. Минем уйнысым килә. Шул болыннарда ятасым, шунда уйнысым килә. Эх, юләр Макмай, тырыш яшьләй. Зурайгач җайсыз ул. Картаеп каткач буыннар. Эш белү уңайсыз ул. Кырлайда ук Габдулла җырчыларның халык тарафыннан ничек яратылуына һәм хөрмәт ителүенә инанган. Мин белмәгән җыр юк, диде ул бер вакыт апасына. Аның хәтере искиткеч иде. Ятлаганда ул гомере буе хәтерләй. Аның дөньядагы барлык җырларны беләсе килә һәм ул һәр җырны махсус дәфтәргә яза. Әлли-бәлли итәр бу, мәдрәсәгә китәр бу, тырышып сабак укыгач, галим булып җитәр бу. Йокла, угылым, йом күзең, йом күзең, йолдызым. Киштән йокың кала да, йыглап үтә көндезең. Әлли-бәлли итәрем, хикәятләр көләрем, сиңа теләк теләрем. Бәхетле бул диярем. Гыйззәтем син, кадерем син, минем йөрәк бәгырем син, куанычым, шатлыгым, тик син минем, синсең, син. Бер вакыт Тукай укыган мәдрәсә шәкертләре аның җырларга оста икәнлеген белеп алалар. Дөрес, аның тавышы бик матур һәм көчле түгел иде, ләкин ул ничектер үзенчәлекле, нечкәлекләргә кадәр җырлый. Иң кечкенә көйләрне дә тапшыра. Шуңа күрә Тукай исеме безнең өчен яраткан туган тел җыры белән бәйле. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әткәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән синең, кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам, ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм, әнкәмне ходам. Габдулла Тукайның гомере бик иртә өзелә. 1913 елның апреле. Аңа ни бары 27 яшь була. Габдулла Тукай мәңге безнең күңелләрдә яшәде, яши һәм яшәячәк.